Байык авыл җирлеге башлыгы Илназ Ахмадуллин җирлек белән сентябрь аеннан җитәкчелек итә. Узган сайлаулардан соң җирлек башлыгы итеп сайланды. Кыска гына булган чыгышында ул җирлектә башкарылган эшләр белән таныштырды. Җирлекнең демографик үсеше, җирлегебезнең демографик хәленә килгәндә 2025 елда туган балалар 1 һәм 14 кеше вакыйгалыкка күчкән. Слайдтан күргәнегезчә, соңгы 5 елда 4 бала дөньяга авыз салган, 41 кеше вакыйгалыкка күчкән. Пенсия yaşındagılar 2023 елда 38% тәшкил итте. Авылга кайтып яшәргә теләүчеләр яшьләр бик күренеп тормый. Байык топ гомуми белем бирү мәктәбе директоры Айгөл Мадиярова мәктәп эшчәнлеге, укучылар һәм укытучыларның ирешкән уңышлары хакында сөйләде. Сыйфатлы белем бирү һәр мәктәпнең бурычы. Белем сыйфатының чагыштырма анализын түбәндәге таблицада күрергә мөмкин. Мәктәптә төп гомуми белем турында аттестат алмаган чыгарлыш укучылар юк. ОБ ул үзенә күрә белем сыйфатына тышкы бәя бирү. Бик күп эшләр эшләнгән. Элекке алдагы марапатланган эш белән һәм инде яңа бай башлык, җирлек башлыгы белән һәм инде алга планнар да бик күп куелды. Сай авылында утларны карарга, бай авылда да эшләр бик күп һәм гомумән бөтен авылда эшләр бар. Менә шул җыелган санауларның яхшыларына, авылдагы эшмәкәрләр белән шушы эшләрне хәл итәргә насыйп булсын. Участок полиция инспекторы Илдар Маников җирлекләрдәге һәм райондагы оператив хәл белән таныштырды. Мәктәп яисә һөнәри уку йортларын тәмамлаучы ир-егетләрне район эчке эшләр бүлегенә эшкә чакырды. Иске Курамалы авыл җирлеге халкы һәрвакыт җыеннарга актив катнаша. Җирлек башлыгы Илнур Каримов һәрвакыттагыча җирлек эшчәнлеге буенча эчтәлекле һәм тулы информацияле чыгыш ясады. Җирлектәге статистика бераз моңсурак. Шулай да аны әйтмәм мөмкин түгел. 2025 елда җирлегебездә 2 егет кәләш алды, 2 кыз тормышка чыкты. Кызганычка каршы, аларның берсе дә туган авылда яшәми, пропискада гына тора. 3 бәбай якты дөньяга беренче авыз салды. Бу алдагы ел белән чагыштырганда 2 балага кимрәк. Балаларның берсе авылда, икесе шәһәрдә яши. 2025 елга чыккач, районда иң беренче бала булып, Яңа Карамалда Мәлик белән Жаннаның кызлары туды. 22 кеше гүр иясе булды. Бу алдагы елдагыдан 1 кешегә артыграк. Иске Курамалы авылы табиб амбулаториясының өлкән шәфкать туташы Зифа Галиева амбулатория эшчәнлеге һәм җирлек халкының сәламәтлек күрсәткечләре хакында сөйләде. Зифа Галиева үз эшен төгәл башкаручы, һәр санны төгәл белүче хезмәткәр, шул ук вакытта авыл җирлеге депутаты, ветераннар советы рәисе дә булып тора. Безнең инде халык мәнфәгатьләрен яклап, социаль яклау бүлегеннән безгә машиналар куелып, инде безнең 65 яшьтән югарыларыбызны медосмотрлар, диспансеризациялар үткәрәбез. Моңа инде өлкәннәребез бик риза булып, канәгать булып баралар. Халык җыеннарына без инде бик теләп йөрибез, теләп катнашабыз. Чөнки инде шушы җыеннарда җирлегебезнең язмышы, киләчәге хәл ителә. Инде Аллага шөкер бик матур яшибез. Инде киләчәгебездә шулай булсын. Бик канәгать авыл җирлеге башлыгының эшеннән дә һәм инде җирлектә эшләүче оешмалар эшеннән дә бер-беребезгә ярдәм итеп, киңәшләшеп эшлибез. Җыеннарда катнашучы район башлыгы Альберт Хуҗин җирлек башлыкларына һәм авыл халкына рәхмәт сүзләрен җиткерде. Җыеннар тәмамланды. Барлык җирлекләрдә дә агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Иң мөһиме башкарылган эшләр авыл халкының яшәү шартларын тагын да яхшырту юнәлешендә эшләнсен, аларның шанычлары аклансын. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.